Казанда 3-нче республика үлгән блогерлар бәйгесенең бүләкләү тантанасы узды. Иң популяр һәм кызыклы постларның ияләре белән безнең хәбәрчебез Искәндәр Гыймалтдинов күрешеп кайтты. Бәйге социаль шелтәрләрдән кулланучылар арасында татар телен популярлаштыру максатында оештырылды. Блогер Татар Татарстан Республикасы президент каршындагы татар телен саклау һәм үстерү мәсьәләләре комиссиясе ярдәме белән уздырыла. Узган елда Марат Гатов улы Әхмәтов җиңүчеләрне үзе котлаган иде. 31 декабря я подала заявку. Бүгенге көндә татар блогерлары күбәеп китте. Минемчә, аларның аккаунты чисто татар телендә генә булырга тиеш. Мин әбиемнең Instagram аккаунтын татар телендә генә алып барам. Аңа яңа трендлар күрсәтәм һәм аның постларыннан шәрехләрне укыйм. Без ясалма язмалар төшермибез, чын тормышны күрсәтәбез һәм язылучыларга әлеге эшләр ошый. Бу аккаунтны мин үзем өчен генә ясаган идем, ә кеше аны яратып карый башлады. Бәйгедә катнашыр өчен 31 декабрьгә кадәр гаризаларны тапшырырга кирәк иде. Җиңүчеләр 2 номинация арасыннан сайланды. Иң яхшы авыл аккаунты һәм авыл турында иң яхшы пост. Шунда ук блогерларны медиа шәхесләрне һәм шәхси аккаунтларның ияләрендә бүләкләделәр. Әлеге конкурста катнашканда мин ниндидер җиңү максаты куймаган идем. Чөнки аның шартлары буенча махсус әзерләргә кирәк түгел иде, ә булган контенттан да кайчандыр язган постларны да җибәрергә ярый иде. Минем менә гаиләдә кыз тууга андый контент автоматик рәвештә туа башлады. Мин аны махсус конкурс өчен дә түгел, бары тик үзем өчен гаиләнең тарихын архивлаштыру өчен һәм халык белән берникадәр үземнең сөенечем белән бүлешер өчен куеп бара идем Instagram аккаунтыма. Катнашучыларга 4 төп шарт куелган иде. Беренчедән, бүләкләргә социаль шелтәрдәге татар телендә гаилә темасын яктырткан контент авторлары катнаша. Икенчедән, бәйге яшь ягыннан һәм территориаль яктан чикләүләр юк. Өченчедән, катнашырга теләүчеләрнең блогына язучылар саны буенча чикләүләр дә каралмаган. Дүртенчедән, бәйгедә төрле социаль шелтәрдәге блоглар катнаша ала. Искәндәр Гыймалтдинов, Илдар Галиутдинов, Татарстан яңалыклары.